90-нчы еллар хиты номинациясы. Хәния Фәрхи, үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Салават, яшь киенчә килә каласы. Габделфәт Сафин, шияләр. 90-нчы еллар хиты. Хәния Фәрхи. Хәния Фәрхи Биктахирова. Улы белән менә мәллә дип тора. Хәерле кич, хөрмәтле газиз тамашачыларыбыз. Улым шикелле радик бик нык яратам, якташым. Шуңа күрә бүгенгесе көнне бөтен яшьләрне теге урысча әйткәндә фанатию таңардан мин дә почти что фанаткасы. Аның турында түгел бит. Юк, үзегез бит әле шиметәсез. Үзебез шулай әйтәбез. Бәйрәм белән кадерле дуслар, бәйрәм булсын, дәвамлы булсын һәм елда безне чакырып торсыннар. Бик зур рәхмәт. Каршылыгыз, яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи Биктахирова.
Haniye Ferhi. Tataristan'dan kan Başkırtan'dan kalak artisti. Haniye Rahmet. Ferhi. Rahmet dostlar. Bayram bilen. Min sizni bik tanık yaratam. Baxtli bo'lasiz.